Исәнмесез, безнең тамашачы дусларыбыз. Бүгенге безнең кунагыбыз күренекле, танылган җырчы, Татарстанның халык артисты Рәсим Низамов. Хәерле көн, Рәсим. Хәерле көн, Илсур. Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар. Исәнмесез? Рәхмәт килгәнең өчен, вакыт табып. Инде безнең бүген сәнгать турында, театр турында булыр әңгәмәбез. Беренче соравым, синең театр сәнгатенә мөнәсәбәтең ничек? Театр сәнгатенә гомумән минем бик яхшы мөнәсәбәтем. Чөнки беренчедән әле без менә шушы Кәрим Тинчурин театрының бинасында утырабыз. Студент чагында ук менә безнең тулайтырак моннан юлаша гына бик күп йөргә туры килде спектакльләргә. Студент чагында кызык бит ул. Әле бит авылдан килгән генә ул малайлары күрәсе килә, карыйсы килә. Театрда, театрда, спектакльдә булган да юк. Шуңа күрә гел кызыксынып менә шушында якында беренчедән уңайлы да шушы Тинчурин театрында гел булырга туры килә. Синең бит әле белем алганда уку бинаңда моннан ерак түгел. Ансы да без менә шул бөтенесе бергә бәйләнгән, студент тормышы менә шушы театр белән дә бәйләнгән. Гомумән кичкенәдән театрга мөкибән булып артистларны, аларның һәрбер артистка сокланып, телевизордан карап булган чакталары. Әле хәтерләсәң, радиодан да тыңлый спектакльләр бирәләр иде. Ул үзенә бер кызык иде. Күрмисең, ишетәсең генә, тыңлыйсың, шундый бирелеп тыңлыйсың, үзе бер театр яктылыкка нурга илтә дип юкка гына әйтмәгәннәр бит инде. Шуңа күрә театр ул тәрбия, шулай ук театр ул безнең тормышның йөзе, чагылышы, күзгесе дип әйтергә кирәк. Шуңа күрә мин вакытым җаем булганда спектакльләргә йөргә тырышам. Шул төрле театрларның спектакльләренә. Әлбәттә, бер театрга гына җырып. Бер театрга гына йөреп булмый. Шунысы бар, һәрбер театрны аерым бер күзлек белән карарга кирәк. Теге менә килә, менә миңа без кеше чагыштыра башлый. Менә бу театр булай, бу һәрбер театрның үзенең йөзе, үзенең почерге бар. Шуңа күрә уйнау солода, шуңа күрә һәрбер театрга менә аерым бер күзлектән чыгып барырга кирәк. Дөрес әйтәсең, ул бит менә тамашачы күпчелек чагыштырырга ярата, әйме? Менә әйтик, җырчы Рәсим Низамов тегеләрдән яхшырак җырлый, я булмаса теге Рәсимнән яхшырак җырлый. Ул дөрес әйтеп түгел. Син дөрес әйтәсең, һәрбер сәнгатьнең сәнгатькә үз күзлегеннән карарга кирәк. Дөрес, ул дөрес. Менә син бит инде җыр сәнгатендә күптән, син бит инде үзең теләп, үзең яратып җыр сәнгатенә кергән кеше. Син бит инде болай гына да түгел әле, җыр укытучысы булырга укыган кеше, әйме? Аны Илсур син тегестерә башлаганда, чыннан да шулай Казанга килүнең сәбәбе укытучы. Мин бит инде Казан дәүләт педагогика институтының музыка факультетына укырга дип килдем. Аннары күпмедер вакыттан университетка әйләнде инде ул. Хикмәдән дә түгел, укытучы булам дип шул укырга килү һәм инде менә ул кешенең язган була торгандыр. Менә язмыш ул, аны узып булмый торгандыр. Мин сәхнәгә менә шушы студент елларыннан беренче, әле ул елны 93 ел беренче тапкыр оештырылган иде буга. Буга ягымлы яз яшьләр студентлар фестивале булды. Иң беренче тапкыр. Шунда катнашырга туры килде, анда лауреат булып. Аннары башка шундый конкурслар. Сәхнә барыбер үзенә тарта торган әйбер бит. Бер сәхнәгә менеп сәхнәнең чектеп ләззәтен дип әйтим микән мен. Тойсаң тәмен. Менә шушы инде ул сине үзеннән җибәрмәгәннәр. Сәхнә. Мин теге бүгенге көндә менә шушы сәхнәгә сәхнә кешесе булып, җырчы булып китү, үземнең профессияма ташладым дигән сүз түгел, тугрыклы калдым саныйм. Барыбер мин халык алдында барыбер ниндидер минем җырлар кеше күңеленә тәрбия бирә икән. Бу әлбәттә шушы юлның дәвамы дип саныйм. Син менә язмыш дигән сүзне кузгаттык бит инде, әйме? Менә чынлап та 97 ел бит инде. Халыкара татар җыры конкурсы. Син анда җиңүче булдың, шулай бит. Ул конкурсларга беренче премия. Мин хәтерлим, анда бит инде мин дә шунда буталып җырдым. Кызык бит, яшь чак. Синең теге кызыл төстәге малиновый пиджак. Шуннан бит инде син җиңдең дә кызык кына әйме? Бер тулай тарапка туры килдек дә бергә эшли дә башладык. Бергә яшәдек, бер тулай. Шул язмыш, үзең әйткәндәй язмыш. Чыннан да без
Biz matruq naşadık bitirlilerini. Tıgı dost bulup bir kaçan bizden arada indidir bir нәрсе yok, Allah'a şükür. Eğer de bir neseler bulgan bulsa biz bunu kora karşı yaşa oturmagan da yok, Allah saklasın. Şuna göre kayağına bulsan da nigine işlesen de kişi bile benim her daim neyim şol dost bulurga dost bulup kalırga indi türlü yollar ayrılgan şartda bolsa da biz bit bulmuşsak da uğraşabız, koşabız, şaraşabız. Көп biz bilen birge işlep ketken şoşunday muzikant dostlar arasında şoşu tertip. Yaxşı. Senin bitinde Allah'a şükür senin tamaşaçılardan da eşitken var. Resim dürüstlüğü oldu niteler. Sen bitinde gerek mi tağılmışsın, üzerine masayırga tırışmışsın andi kadetin yok. Sanatını, özünün icatını, özünün muanını ko'rsatarsan. Şunday masayır nersaga masayırgasın. Munda masayırda sen jarcha kishilar ko'p, endi mendan da yaxshi jarchilar ko'p. Har birisi shu masayirga tegishmli. Shunga ko'ra masayir ol tigi minliklarni umuman gunoh sanaladi. Gunoh da ol yordamchilar tug'ilmaydi, ol sen. Yo'q, ol tigi bu yarar har o'ylab qarasang, har hünərinin, hər professiyanın özünün masayırlığı var əgər də qarasan. Bir kimdən kim tök. Hər bir ülkədə kişi bulub qalırlar. Kişi bulurğa gerek, bir şiratda. Hem kişi bulub qalırğa gerek. Biktiriz. Buna menden şunday yaşçıların sırağın, kengir sırağınları var. İşin totar bilmasın, ne bugünkü kinde bizni kimden ürünek alıp, kimden iğrenip bula degen sırağıga. Ben bir uylamış aytam, Resim abiyyiz bilen. Elbette çıkız diye bulmasa ondan iğreniriz deyip. Şimdi sindapta sinde Tatar'ın bitinde Moңu Tatar'ın jары şu bizim burmalardan tıra bitinde. Benizmatika degen birden. Elbette o Tatar jırının başka jırlardan ayrılıp durgan bir örneği dep aytılır. Çünkü Moң degen eber bitinde biz o tercüme de etilmeydi, biz tercüme de etilmiyor. Ondan sonra onu yasap da bulmuyor, kişiye tapşırıp da bulmuyor. Nesedir? Nindidir örneklerin ko'rsatirga bular, lekin onu indi mine o'zingda bo'lganini kishiga berib uyratib bo'lmaydi. Ona sütü bilan berilmasa, tona sütü bilan kirmaydilar. Tabii, Alloh taoladan berilgan kishiga men balki bo'lakda deb qarayman, chunki bütün kishiga beriladigan ayber tug'ildir. Senga shu berilgan ekan, shu talant berilgan ekan, sen shu talantdan bilan xalqqa xizmat eterga tegirsan. Agar da sen shu berilib to'xtaysan ekan, men ana o'tirda ko'p o'ylanganim bor, sen shu ishingni to'xtatasan ekan, demak sen ne der rizasızlık Allah Teala qarşında da bere turgansındır. Men qalsa aytırım yani jinayet deb. Jinayet dürüst aytасың, balki chindan da şulay. Ул үзеңә карата jinayet, тамашачыларга карата jinayet дип уйлыйм үземчә. Шулай. Менә Рәсим Тинчурин театрында ахыргы вакытта караган берничә спектакльң бармы, вакытың тиеме спектакль карарга? Искә чыгасыңмы? Соңгы араларда караган берсе хәтердә, иң хәтердә калганы Нәзир булды әлбәттә. Шәп спектакль. Ана теге Шаян спектакльләргә килгәндә, инде полиционер аны инде карадык. Тагы кайсыларын искә төшерергә кирәк. Мин монда байтак кына спектакльләр карадым. Инде Исламия апаның ничек атала спектакль күрәсем килгән дип Аллаһ күбрәк менә премьерлар бар икән, бер карап күзәтеп барырга һәр берсен тырышам. Бик әйбәт Рәсим. Ул сәнгать, ике сәнгать менә эстрада сәнгате, театр сәнгате беренче карашка ул теге бер-берсеннән аерылып тора бит инде. Юк, аера дисәк аерыладыр бәлки аны әлләни аерылмыйда торгандыр. Шуннан да уйнарга кирәк. Театр артисты менә мин саныйм, кем җырлый белгән театр артисты бар? Ул бер башка өстенрәк дип күрәм мин менә. Мен спектакльне караган вакытта да, башка вакытта да, алар барыбер ниндидер рольләр биргән вакытта да, төп рольләр биргән вакытта, зәңгәрчеләрне карагыз менә. Һәр берсенә уйнаган, җырлаган артистка төп рольләрләргә бит. Менә шушындай драматик рольләр булган вакытта, җырлый торган, җыр кергән менә шушындай рольләр булган вакытта, алар өстенрәк, алар төп рольләргә инде куелалар. Ул бу артист өчен зур әйбер бит. Мен моның белән килешәм Рәсим. Менә минем шундый инде заманында ишеткәнем бар иде, менә мәрхүмнәр инде Марсель Хакимович бит инде ни бар иде, Рафаил Сахабиев. Рафаил Мөхәммәдов. Шуны ишеткәнем заманында Марсель Хакимович аны Камал театрына чакырып, чакырган чагы булган. Киләде миңа
сен шәп жырлайсың, нелер жырлы рольлер көп болады. Шулайдыр, бәлки ул кайбер спектакльләр бар бит, менә шундый югары дәрәҗәдә җырны башкарырга кирәк булган спектакльләр бар. Шуңа күрә дә чакыргандыр. Ул әлбәттә мин менә артистлар арасында җырлаган артистлар үзләренә дидем, сез мәйдан күпкә бәхетлерәк башка артистлардан. Чөнки сез җырлыйсыз. Чөнки сез җырлый беләсез, җырны башкара беләсез. Ул менә шуңа күрә икесе ике һөнәр дип тә санамасым. Ул җыр театрда җыр инде ул булырга тиеш, спектакльдә гомумән менә театр артисты җырлый белергә тиештер дип саныйм мин. Бу әйбер куелырга тиеш безнең гомумән. Элек бит менә элегрәк вакытта музыкаль драмалар булган күп. Бүтән җырлап кына уйналган спектакльләр. Шуңа күрә ул бергә бәйләнеп барырга тиеш. Шуңа күрә теге икесе син әйткән бит берсе-берсеннән аерылып торган түгел, берсе-берсе белән бәйләнгән. Монсы да дөрес, мин нәрсәсен әйтәм, менә бит инде театр сәнгатендә, театр сәхнәсендә партнерың белән аралашырга кирәк. Эстрада син турыдан-туры тамашачы бар. Шунда гына айырмасы. Монда спектакльдә син уйныйсың, сүз дә юк инде. Бар бит эстрадада шушындый моментлардагы кай вакытта җыр арасында җырны спектакль итеп куйган. Шуңа күрә ул теге охшашлык бердәм яклары бик күп дип саныйм. Инде театр сәнгате ул теләсәң сәнгатьтә ярдәмче шулай бит. Шулай. Бүтән башка сәнгатьләргә этәргеч менә шул рәссамлык, минедан да бит декорация ясамыйча, костюмнар ясамыйча булмый шулай бит. Театр бүтәнсен бәйли, шундый да дөрес әйтәсең син. Аннан соң менә кеше театрга килә, нигә килә икән дип карыйсың, кеше үзем дә шушы максат менә театр нәрсә бирә дигән чиракта кеше килеп, шу дөньясы менә шушы бер 2 сәгать эчендә генә булса да, шушы бер башка дөньяга кирип китеп, бу дөньядан арыр буенда мәшәкатьләреннән арынып торып, ниндидер бер рәхәтлек алып кайтып китә. Кешене бит аны теге аңламаган кешене, теләмәгән кешене мәҗбүр театрга, спектакль карарга китереп булмый. Башка концертка да булса, кирәк биләдерин сүз дә юк. Кеше моннан бәлки кирәктер, аннан соң кеше кире башларга мөмкин. Ансы да ул теге. Театрга кеше гомумән бармаган кеше булырга мөмкин. Театр тирәсендә. Ул сәнгать тирәсенә якын, читтә булган кеше. Шуңа күрә дөрес әйтәсең, теге теләмичә түгел, аңлап бетермичә мөмкин. Белмичә. Ул инде үзе теләмәгән кеше маңкырттыр инде ул инде. Үзе теләп бармаган кеше, татар кешесе. Үзе теләп татар театрына. Маңкырт дип әйтсәк, маңкыртның үзенең бер исеме бар, бүген әйтеп тормыйм. Маңкыртны башкасы ни дип атыйлар? Ул теге телсез сөйләшә белми торган кешене шушындый дәрәҗәгә әйләндерәләр. Әлбәттә, чагыштырырга була, шулай дип тәдер кеше театрга да бармаса, бүгенге көндә китап та укымый икән, башка әйберләрдә татарча тапшырулар да карамый икән, җыратыңламый икән. Шуннан да телсез кеше дип санарга кирәк инде. Ул теге аның милләт бетә дип кычкырабыз, кайчакында ишетелә бит. Милләт ул бетми, милләт үзебез бетерәбездер без. Аны шит кеше килеп синең милләтеңне бетерми. Үзебезнең милләт үзебез бетерә. Менә мәктәптә дә бит инде бала инде ул, балага ничек өйрәтәсең, шулай өйрәнә. Әтиәнәрдән тора шулай бит. Әтиәни каршы булганда беренче чиратта гаиләдән тора. Гаиләдә үз телендә сөйләшмәй икән, ул мәктәп белән балалар бакчасы белән мәктәптән улай берне таләп итәргә дә тиеш түгел. Гаиләдә булырга тиеш беренчедән, мәктәп уларны бөтенесендә биреп бетерергә тиеш тә түгел. Ул бит белем бирергә тиеш, башка фәннәрдән белем бирергә тиеш. Әлбәттә, анда да теге иң беренче чиратта тел мәсьәләсенә килгәндә бала гаиләдә ала. Шулай. Әни әти дип башламы теле? Папа, мама дип башламы? Менә шуннан башлана. Менә син бит инде бу темага әйбәт кирип киттек әле. Син бит инде җыр укытучысы булырга укыган кеше. Менә мин үзем мәктәптә укыганда җыр укытучысы юк иде безнең. Рәсем укытучысы юк. Хәзер дә юк. Хәзер дә юк. Менә инде теләсә кем әзрәк җыр шыңшый белә икән дип әйтик, кирип җырлатып чыга торган иде. Бу дөрес әйбер түгел инде әлбәттә. Минем уйлавымча, менә җыр рәсем сәнгатен, башка төрле театр сәнгатен, математика, литература, әдәбият белән бер рәттән куярга кирәк дигән минем фикерем бар. Син бу турыда ничек уйлыйсың?
Elbette min de şu fikir bilen kileşen bu betinde şuşu aybır agar da mena fakultet etip müzik fakültetinde pedagogik institutunda açılgan iken bu şulay koyulgan bolgan betinde kaçandır. Avullarga жерге барып кына кайтып кына жете алмагандыр энди бул район күлөмүндө алганда окутуучу да жетип бүтмөгөндүр анын бүтүн киши да кайтып да бүтмөгөндүр деген шекилде бул коюлган айбир болгон Совет мектеби заманында Совет мектеби заманында чүнки сен айттың ресим сәнгаты музыка сәнгаты ол бит сәнгат аны сәнгат буларак мына шушы башыннан нечкелегинен мектептен үйрөнө башларга керек ал анын мына шушы башлангычын гына болса да бала билерге тийиш оңларга тийиш музыка оярга тийиш тыңларга тийиш оюн куралларга таанышкан музыканын өзүн тыңларга мына шушы әлбетте буларга тийиш бүгүнкү секинде мына бул факультет кызганычка каршы азыр абалда болду жектер керек түгүл деп санайларын бул керек әлбетте керек болмаса керек маселе инде мына бизде керек түгүл деп болгон андай бирлер көп биз мына шушы өзүбүз теге отурган небизди кисе барабыз деп айтайм энди теге турган агачыбыздын тамырын кисе барабыз мына шушы экиринип балки убакыты бир яңадан кири койтур ол бит бир булган бир бүткөн бир кабатланган шушы эбир барган бит ол эмма да лекин мына эмне үчүндүр аны теге фенге де дерслер берген убакытта да анын эз дерстери аларга кабыл ошол мектепте дерстер бергенде иң дерс ушул музыканы кылсаң ресим сәнгаты да ушул театр түгәрәкләр ал синде мәҗбүри оештырсалар айрым оештырсалар гына үзләренең теге мәктәпнең үзенең кешеннән килеп оештырса гына әгәр дә алар да менә шушы ниндидер менә театр сәнгате ничектер менә шушы сәнгатькә санамы кирәк менә төп фәннәргә әлбәттә бәя бирәбез аларны укыйларны сүз дә юк менә бусы бит шулай ук тәрбия менә рәсим менә син әйтәм бит минем дә педагогик белемем бар синең дә бар мен шуны әйтәсем килә менә әйтик театр сәнгате өчен бик тә кирәкле нәрсә нәфис тел дөрес сөйләм менә шул дәресләрне кертергә кирәктер дип уйлыйм мәктәпкә ул бит инде тормышта да ярдәм итә бәлки инде булса актер профессиясын сайларга тели икән аңа бу зур ярдәм була бит инде әйме әлбәттә менә шушы сөйләм телен матур бул әлбәттә укытучыдан да күбәйеп торадыр менә мәктәптә укыган вакытта бит кайбер фәнне менә шушы хәле түгел фәннәр физик мин укыган вакытларны хәтерлим ничектер укыйсы килми кызык түгел ничек кызык түгел әлбәттә бит ир фәне бит инде ирләр өчен физика математика түгел фәннәр геометрия шушы укытучыдан да күбәйеп тора укытучының кызыксындыру чарасыннан кызыксындырып укытучы менә шушыны әйтеп җибәрә икән без мин хәтерлим укытучы безнең өлкәнрәк яшьтәге менә нәрсә дип әйтмим яхшы укытучы сугыш ветераны физикадан biz нәрсәләр укымадык беренче елдан ук 6нчы класста керә башлый бит инде туда безгә бөтенләй икелеп куеп чыкты да ширккә эшли чыкты безнең эшли чыккан юк гомумән безнең класста безнең авыл кичкенә бит инде 4-5 бала гына укыйбыз дөрес малайлар шуннан хәҗәтергә бит инде моны эшли чыкты бит инде булса киләсендә чыгармаска шул вакытта безнең укытучы да яңа укытучы кайтты шунда без аның белән теге дуслар шәптеге менә укытучыдан да күбәйеп тора дип әйтәм дуслашып кызыксындыра белә физикадан минем шуннан соң эшле түгел дүртле чыкканы булмады гел бишле ул фәнгә менә нинди генә мин карасак та фәнне шул тел мәсьәләсенә килгәндә дә әйттем бит әдәбият татар телен өйрәткән вакытта укытучының үрнәгеннән күбәйеп тора ничек тормасын укытучы өйрәтергә тиеш менә рәсим педагогик жактан караганда сен ничек уйлыйсың театр сәнгатенең педагогик жыгынтысы бармы тамашачы әлбәттә театр бит инде шушы тормышны бер гыйбрәт итеп күрсәтә тәрбия ул ничек жыгынтысы булмасын кеше менә шушыннан үткәнен күреп киләтеге бүгенгесен күреп шушыннан шушы тормышны күрә тормышның бер чагылышы театр әлбәттә ул менә тәрбия менә теге гыйбрәтләр күреп үзен менә мин монда менә шушылай ук мин матур булмаганым дөрес түгел икән матур түгел булай кирәкме икән булай эшләргә ярамый менә булай дисәң әйбәт була икән әйме булганнан менә кеше күп үзенә
Кімдір өзінің тұрмышын шында көріп айтырға мүмкін. Мен шошы еліміздің бетінде де шошыны көрдім бетте. Ол ғибрет театр. Мына неге еленіп айтайық театрдағы жыр деген темаға еме. Неше ойлайсың, жыр деген бұтқаны май білен бұзып болмай деген шекілді спектакльне жыр білен бұзып бола ма, бұзып болмай ма? Көпке кетсе, бәлки матур түгілдір ол? Жоқ, енді көпке кетсе деп, мұнда ол көпке кете алмай тұрғандар. Чөнки ана режиссер қарап еді, режиссер қоя, чөнки оның қолынан ұза. Ол тегі режиссер інесінен, иленгеннен соңына шыға бетінде спектакль, ол тегі ұрамынан кіріп түгіл. Шоңа көре мұнда артық әйбірі қалмай тұрғандар, артығынан да кіртмей тұрғандар деп санаймын. Әлбәттер, әрбір әйбірді артық екен, енді ол тойдыра башлайды. Нәрсенігін алсақ та. Шулай. Міне ұлтығы театрдағы жыр десең көп ме, матур жырлар театрдан эстрадаға көшейі ме? Спектакльдер үшін жазылған жырлар бек көп. Ал біздің артистрада шушы жырлардан ғана тұрады. Міне тегі Рим Хасановтың бүтін жырларын қыр, олар барсы спектакль үшін жазылған жырлар. Барсы да дерлік. Қарасам, Азат Құсайыновның көп жырлар спектакль жазды. Санап кетсең көп. Міне біздің шушынды спектакльдер көп. Жырлары шында жырланып, спектакльден соң башқа эстрада артистерді жырлай башлап, енді халыққа таралып, міне шушы спектакльден деп жырланған жырлар бит. Табын жырлар, міне табында бейремді, ненде де болса, туған күндер болса, мен кіші шушы жырсыз ұздырмай. Чөнки бұл халықшан жырға айленген жырлар. Эстраданың театрда, спектакльде қолданған жырлар да бар. Андайлар да бар. Мотив болып болса да бара. Андай нелер жерлер. Чөнки менә шуңа күрә менә башында ук башлаган идек без. Икесе ике төрле түгел, икесе бер сәнгать булып әйләнеп калабыз. Шуңа килеп төртүрдүк мотор итеп әйме. Андан соң рәсем тагы бер минем инде үземчә традициягә кертеп барам дигәндәй, шундый сорау. Синдә берәр төрле спектакльдә җырлы мотор роль уйнап карарга теләк туганы юкмы? Әгәр дә андай тәкъдим булса, мин уйланган бар улай бер турында, аны булат эшләргә кирәкле дә була торган әйбер дип саныйм. Әгәр дә андай тәкъдим булса, мин каршы килмәс идем. Менә режиссер белән киңәшеп, ничә кирәк, нәрсә мөмкин? Бик әйбәт. Бу чөнки чынлап та сәнгать кешесе ул бөтен өлкәдә санап карарга дөрес фикердә. Андан соң инде тагын шундый сорауым, театр сәнгатенә киңәшең дим инде, ул киңәш инде зур сүз. Шулай да теләкләрең нинди яхшы матур теләкләрең бар театр сәнгатенә? Театр сәнгатенә мин беренче теләк алар менә шушы һәрвакыт тамашачы üzülмәсен. Ул үзләренең һәрбер кешенең теләге инде ул. Шушы театр кешесенең дә дип әйтәм, безнең үзебез сәнгать кешесенең дә менә шушы теге тамашачы üzülмәсен дигән әйбердән икесе дә ике яклы бит ул. Син менә üzülмәслек әйберләр булсын, менә шушындай материал булсын. Шушындай спектакльләр булсын. Тамашачыны җәлеп итә торганда, тәрбияли торганда, шул вакытта менә шуның гыйбрәт ала торганда, менә шушындай матур спектакльләрбез күбрәк булсын, анда безнең йөргән тамашачыларыбыз яшьләр күбрәк килсен дигән теләк. Чөнки яшьләрне бүген өлкән буын менә безнең инде өлкән бу стабиль. Шушы буын тотып тора да безнең сәнгатьнең күп өлешен. Яшьләргә килгәндә яшьләр бит инде ул алданучы, алар әле тегендә шәбаб, монда шәбаб, башка артист килде икән, Мәскәүләр, башка нигәме. Алар менә шушын эзләнүче. Менә шушы тамашачы, яшь тамашачыны да менә шунда җәлеп итерлек әйберләр булсын. Бу чөнки театрның да киләчәге, яшьләрнең дә киләчәге. Бик яхшы теләкләр Рәсим. Мин синең белән 100-200% килешәм. Инде сиңа тагын бер кат бик зур рәхмәт килгәнең өчен. Синең әле эшләнәсе, уйланган хыялларың җыр сәнгатендә дә күптер. Бөтен теләкләрен тормышка ашсын. Син инде теге Татарстанның халык артисты булдым да, шуның белән тынычландым дигән кеше түгел. Шуңа күрә алга омтылырга язсын. Әлбәттә без илебез зур. Тагын башка дәрәҗәләргә, башка исемнәргә лаек булырга язсын. Үзеңнең җырлы сәнгатеңне
тагын да батыр итеп күрсәтергә келсен. Шуны телим. Amin. Зур рәхмәт. Шуннан да теге чакырганың өчен беренче үзеңә рәхмәт. Менә шушы тарихи бинада отырабыз сөйләш. Теге исем алдында булды җитте дип әйтергә түгел, мин башында әйтеп киткән идем. Безнең әңгәмәбез башында аның өчен җавап бирәсе бар дип сиңа бирелгән икән шушы әйберне. Димәк, сиңа исем бирелгән икән туктадым түгел, син киресенчә шушы исемне аклап та эшләргә Бик зурыс. Шуңа күрә әле әйтсәк, җырланмаган әле безнең җыр дип алга таба, алга өметләр белән матур итеп эшләргә, иҗат итәргә ястым һәммәбезгә. Без син белән күптәнге дуслар, син театрыбызның дусты. Әле сөйләшчә сүзләр күп. Сине киләсе сезонда тагы бер чакырырбыз. Алла бирсен, Мөмкин булса килерсең. Алла бирсен. Әлбәттә. Әлбәттә. Сау булыгыз. Кабат күрешкәнгә кадәр хөрмәтле дуслар.